Татар тел белеменең мөстәкыйль тармакларыннан берсе булган татар диалектология фәне үзенең бер гасырга якын булган үсеш дәвамында башка төрки телләр белән чагыштырганда бик зур уңышларга иреште. Татар диалектология фәненең аеруча уңышлы чоры итеп үткән гасырның 60нчы елларыннан башлап хәзерге гасырның 1нче 10 еллыгын күрсәтергә кирәк. Ярты гасыр эчендә татар диалектологларының зур булмаган төркеме Россиядә таралган барлык сөйләшләрне баштан аяк өйрәнеп чыктылар. Төрки халыклардан беренчеләрдән булып татар теленең диалектологик атласы төзелде. Әлеге атласка 838 торак пункт кертелгән. Диалектологларыбызның тырышлыгы белән төрки телләренең лингвистик географиясе һәм ареал лингвистикасының нигез ташлары салынды. Безнең диалектологлар диалектологик атлас өчен материаллар туплау белән бер вакытта татар сөйләшләрен монографик өйрәнү буенча да зур кыйммәткә булган материаллар туплап барылды. Диалектологик сүзлек төзелде. Диалектология фәне нигездә билгеле бер төбәкләрдә авыл шартларында яшәүчеләрнең сөйләм телен өйрәнә торган фән. Татар авыллары көнбатышта Рязань һәм Тамбов өлкәләреннән башлап, көнчыгышта Кемерово өлкәсенә һәм Красноярск районына, төньякта Вилю елгасына, көньякта Астрахань өлкәсенә хәтта сузылган гаяз зур территорияга таралып утырганнар. Әмма татар халкының иң зур күпчелеге ул Татарстан, Башкортстан республикаларында гомер кичерә. Югарыда күрсәтелгән киңлекләрдә таралган татар теле 3 диалектка: Урта Казан татарлары, Көнбатыш һәм Көнчыгыш диалектларга бүленә. Татар теленең иң зур диалекты булып саналган урта диалект, башка төрле Казан татарлары диалекты дип әйтәбез. Үз ишенә зур территорияда, башлыча Татарстан һәм Башкортстан республикаларында һәм аларга якын булган төбәкләрдә Казан артыннан башлап Шиләбе, Курган һәм Оренбург өлкәләренә таралган күп санлы сөйләшләрне ала. Урта диалект вәкилләре Казан татарлары Идел буе булгарларының варислары һәм алар үзләренең борынгы бабалары биләгән туфракларда яшиләр. Хәзерге вакытта урта диалект түбәндәге сөйләшләргә бүлеп кырыла. Казан арты сөйләшләре төркеме, Тау ягы сөйләшләре төркеме, бу безнең Кама-Тамагы районы, Норлат, Яшелүзән районнары, Керәшен татарлары сөйләшләре, Бәрәңге сөйләше, Минзәлә, Бөрі, Нократ Кистем, Перем, Касым, Златоуст һәм Красноуфим сөйләшләре. Буларның Ишкен һәм Сафакүл сөйләшләре. Буларның һәрберсенең кая таралганлыгын сөйләп тормыйм, бик озакка китәр иде. Алар мәкаләдә сез аны күрә аласыз. Басылып чыккан. Соңгы елларда башкарылган фәнни тикшеренүләр татар әдәби теленең формалашуында һәр диалектның ролен төгәлрәк билгеләргә мөмкинлек бирде. Татар диалектологлары барлык татар диалектларының да урта, Көнбатыш һәм Көнчыгыш нигезен борынгы Кыпчак теле тәшкил итә дигән нәтиҗәгә килделәр. Кыпчаклардан тыш татар халкының формалашуында, аның аерым төркемчәләренең формалашуында угыз кабиләләрдә әһәмиятле роль башкаралар. Билгеле булганча, Идел һәм Җаек буйларына кадәр таралган угыз кабиләләре 11нче гасыр урталарында әлеге территориядан Кыпчаклар тарафыннан кысып чыгарылалар. Марсель Әхмәтҗанов шәҗәрә материаллары буенча Ак елгасы бассейнында барган этнолингвистик процесслар дигән мәкаләсендә монголлар басып алуына кадәр Ак елгасы бассейнында болгарлар һәм угырлар яши дигән фикер үткәрә. Идел буеннан болгарлар бу территорияга күпләп күчереп утырган булалар инде бу вакытта. Угырларның бер өлеше төньяктан килгән төркиләр тәэсирендә төньякка һәм төньяк көнчыгышка таба кузгала, ә икенче бер өлеше төрки телен кабул итеп яшәгән урыннарында кала. 1552-1557 еллар вакыйгаларыннан соң Казан һәм Казан арты халкының бер өлеше басып алучыларга буйсынырга теләмичә Ак елгасы бассейнына күчеп утыра. 1652-1657 елларда Кама аръягы ныгытма линияларын төзү башлана. Бу вакытта әлеге эштә катнашу Казан астыннан һәм Көнбатыш өлкәләреннән тагын татарлар күчереп утыртыла. Шул рәвешле 17нче гасырга бу җирләрдә татарлар иң зур күпчелеккә әйләнәләр. Җир биләмәләренә мөнәсәбәтле рәвештә әлеге территорияның халкы төп социаль катламга бүленәләр. Типтәрләр, Казан кешеләре һәм башкортлар. Әлеге катламнар арасында башкорт катламы иң югары дәрәҗәдә була. Казан кешеләре һәм типтәрләр дәүләткә генә түгел, җир биләүче башкортларга да бәйле булалар. Бу социаль катламнар тел үзенчәлекләре, хуҗалык итү алымнары, тормыш культурасы яки рухи мәдәният ягыннан бер-берсеннән бернәрсә белән дә аерылмаганнар. Җирләре булмаган типтәрләр һәм Казан кешеләре төрле юллар белән өстенлекләре күп булган башкорт катламына керергә омтылганнар. Ә иң күп санлы катламны типтәрләр тәшкил иткән. 18-19 гасырларда фәнни әдәбиятта типтәр бобл катламында кайсы этник төркемнең өстенлек итүе хакында бәхәсләр күтәрелеп тора. 18-19 гасырда ул. Игътибар итегез, бу факт типтәрләрнең шул рәттән башкортларын да аерым бер милләт түгел, ә бәлки социаль төркем булганлыклары турында галимнәрнең инде бернинди шикләре булмаганлыкларын күрсәтүче далил. Рычков, Нибальсин, Кеппин хезмәтләрендә типтәрләр арасында татарларның күплеге ассызыклана. Шуңа да карамастан, бар тик 20нче гасыр башында гына Казан император университетындагы археология, тарих һәм
этнография җәмгыяте вәкиле, татар тел белгече, этнограф Ахмаров типтәрләрнең телен, мәдәниятен һәм тормыш-көнкүрешен тирән өйрәнү нәтиҗәсендә типтәрләрнең күбесе татарлардан дигән ахырга нәтиҗәгә килә. Галим типтәрләрнең теле, диннәре, гореф-гадәтләре һәм авылтамалары аларның Казан һәм Вятка губерналарыннан чыкканнарын раслаучы дәлил итеп күрсәтә. Региондагы татарларның тел үзенчәлекләрен беренче булып фәнни яктан өйрәнгән рус галиме Бессонов була. 1881 елда аның «О говорах казанского татарского наречия и об отношении его к ближайшим к нему наречиям и языкам» исемле хезмәте басылып чыга. Анда галим региондагы татар сөйләшләрен Казан татарлары сөйләше белән чагыштыра һәм нәтиҗәдә алар бер-берсеннән аерылмыйлар дигән нәтиҗәгә килә. Региондагы татар сөйләшләренең бар тик күпмедер дәрәҗәдә башкорт теленең һәм мишәр сөйләшенең тәэсирен кичергәнлекләрен ассызыклый. Бессоновның әлеге фикернең дөрестлеген әлеге территорияда сөйләшләрне өйрәнгән махсус өйрәнгән галимә Дөрья Бәйрәм Рамазанова материалларда раслый. Галимә Башкортстанның көньяк көнбатышында таралган сөйләшләр күпмедер дәрәҗәдә мишәр диалекты тәэсирендә формалашкан дигән нәтиҗәгә килә. Шушы регионда киң таралыш алган Минзәлә сөйләшенең фонетик үзенчәлеге булган саналган «ҙ» тартыгын Бессонов татар әдәби телендә кулланышта булган «д» тартыгы белән тәңгәлләштерә. Сүз уңайыннан әйтергә кирәк, әлеге авазны без үткән гасырның 50нче елларында Казан артыннан һәм Тау ягы районнарыннан язып алынган диалектологик текстларда очратабыз. Мунчалар яктым. Кыдыл бидрәләр белән әйе сулар ташыдым. Син кайтмайым дисең. Улым, нәүфәр. Бармайым димә, кайтмайым димә. Улым, ул кыдны алмаса, дивана буласың. Әнә бит күршеләр шундый килен алдылар. Кыдыл бызаулар үрчетеп яталар. Ягъни бу аваз Минзәлә сөйләшендә генә түгел, урта диалектның башка сөйләшләрендә дә булган икән. Гомумән алганда әйткәндә, кайбер галимнәр безнең безнең төбәктә генә сакланып калган «ҙ» авазының гомумән алганда Казан ханлыгы чорындагы Казан чорындагы әдәби теленең бер өлеше булганлыгы турында исбатлаучы галимнәр бар. Региондагы татар сөйләшләрен өйрәнүгә үзенең өлешен танылган тюрколог Катанов та кертә. Ул 1898 елда 3 ай дәвамында Бәләбәй йөзендәге сөйләшләрне тикшерә. Ул мондагы халыкның сөйләше икегә аерыла. Йөзнең көнчыгышында таралган чынлыкта башкорт сөйләшләре һәм йөзнең көнбатышында яшәүче татарлар сөйләше дигән нәтиҗәгә килә. Бу мәсьәләдә совет тюркологы, башкорт теле һәм диалектологы Юлдашевның да фикерләре кызыклы. Бүтән гомерен шушы эшкә багышлаган галим төньяк көнбатыш диалектның башкорт теленә кертеп карауны дөрес түгел дип саный. Һәр вакыт әлеге сөйләшнең татар теленең урта диалектына кергәнлеген ассызыклый һәм таның татар әдәби теленә бик якыная барганлыгын искәртә. Ул беренчектә башкорт теле системасына керә алмый дигән фикер үткәрә. Лингвист-тюрколог Киекбаев үзенең тикшерүләре нигезендә хәзерге башкорт әдәби теленең нигезендә ике диалект, көнчыгыш һәм көньяк диалектлары дигән нәтиҗәгә килә. Ул өченче диалектның барлыгын инкар итә һәм ул диалект татар теленеке дип саный. Алда исәпкә алган галимнәрдән тыш Минзәлә сөйләшен өйрәнүгә Җәүит Алмаз, Габдулхай Ахатов, Флора Баязитова, Латиф Җәләй, Ләйлә Тахировна Махмутова, Илшат Насипов кебек галимнәр дә үз өлешләрен кертәләр. Әлеге галимнәр бер тавыштан Минзәлә сөйләшенең татар әдәби теленә якынлыгын ассызыклыйлар. Шактый зур территорияга таралып утырган Минзәлә сөйләше үзенең төш элементлары ягыннан бер бүтән. Ягъни бар диалектологиядә шундый термин төш элементлар һәм периферия элементлар дип әйтәбез. Төш элементлар булганда ул бөтен сөйләшне, бөтен телне берләштереп торучы, аларның барсына да хас булган төп элементлар. Алар бөтен тел өчен мәҗбүри һәм ул безнең татар телен бер татар телендә берләштереп тора торган элементлар. Мәсәлән, хәзерге хикая фигыль мин барам икән, ул бөтенебездә дә барам шушы формада әйтелә. Бар периферия элементлар, алар читтә генә кайбер табигый шартлар әсирендә, башка халыкларның тәэсирендә барлыкка килгән бик зур әһәмиятле булмаган элементлар, периферик элементлар. Менә монда безнең бераз гына үзебезнең диалектологларыбызның да бәлки хаталар киткәндер. Безнең диалектологларыбыз тикшергән вакытта менә шушы периферик элементларга басым ясадылар. Ягъни аерып торучы, башка сөйләшләрне, диалектларны берсеннән берсе аерып торучы элементларга басым ясап, аның төп берләштерүче элементлары бераз гына күз ягыннан читкәрәк калып килде. Шуңа күрә алар арасында аермалы, алар ниндидер башка аерып тора торган этнографик төркемнәр дигән нәтиҗәгә килергә мөмкин иде диалектология. Ләкин чынлыкта алып карасак, бу периферик элементлар алар мәҗбүри түгел, алар зур күпчелекне алмыйлар. Төп элементларыбыз безнең күбрәк тәшкил итә, күпчелекне тәшкил итә. Сөйләшнең төп фонетик үзенчәлекләре итеп без инде югарыда күрсәтеп үткән интертонталь «ҙ» авазыннан кулланылышыннан тыш, сүз башында «й» тарту урынына «ж» тартуын куллануны күрсәтергә кирәк. Бәдия пешерермен дип уйлаган идем дә, җумыркам юк икән. Кияү балакайга җигет булсаң җигет бул, бер дистә җыбыр калып кайт дип әйткән идем. Машина эш кишләрен югалткан.
Жүлер инде, жүлер. Менің қызыма ғана шынды жүлерлер ұшыры инде. Жүрегерін ештейм. Бұл үзіншәлік ғұммен сөйлешіңе түгіл, урта диалектінің түп үзіншәлігі. Һәм урта диалектінің барлық сөйлешінде де шырый. Жофрақ, жүзақ, жон, жүру. Тартықлар системасы ғұммен алғанда әдәби тілінікінен айырылмай. Татар әдәби тіліне һәм татар тілінің Қазан ханлығы шырында формалашып біткен Қазан аты тауяғы сөйлешлеріне бик якын тұра. Бұл аңлашылада Қазан ханлығы жимірлігеннен соң ханлықның түп халқы өздерінің ата-бабаларының изге туфрақларына келіп егіла. Әйткенебезчә 9-10 ғасырлардан башлап Урал итәкләреннән Идел елгасы бассейнына иксез-чиксез татар төркемнәре, төрки төркемнәр агыла башлый. Үзенчәлек авазлар тәңгәллегендә дә чагылыш таба. Мәсәлән, кайбер сүзләрдә әдәби телдәге д урынына саңгырау з куллану. Бызай, изел, изән, казак. Сөйләштә әдәби телдәге и дифтонг урынына ай дифтонгы кулланыла. Барыбыз да белгән, бармаем, кайтмаем. Безгә шуны әйтәләр башкорт теленең үзенчәлеге дип. Ләкин чынлыкта ул безнең борынгы татар телебезнең төп үзенчәлеге иң беренче чиратта. Һәм ул иң беренче чиратта татар теленең башка урта диалектның бөтен сөйләшләрендә очраш таба, чагылыш таба. Кайбер грамматик үзенчәлекләр мин син алмашатлары юнәлеш килешендә мия, сия, миңа, сиңа вариантларында кулланырга мөмкин. Буларның барсында төгәлләп тормыйм, яңаклап китәм. Гомумән яңаклак шундый нәтиҗәгә киләбез. Татар теленең һәр диалектында гомуми кыпчак фон белән бердән шул диалект эшенә хас үзенчәлекләрен тәшкил иткән башка билгеләр дә болгар, фин-угыр, угор, кет-самади билгеләр дә бар. Һәр диалект үзен формалаштыруда катнашкан төрле этник төркемнәргә бәйле рәвештә аңа гына хас булган үсеш юлын кичергән. Ләкин татар диалектлары бер төркем аермалы билгеләре белән бер-берләренә каршы куелуга карамастан, иң беренче чиратта уртак системалы элементлар нигезендә милли телебезнең аерылгысыз бер өлешен тәшкил итәләр. Диалектлар системасында күзәтелгән аермалыклар бу диалектларда сөйләшә торган халыкларны бер-берсеннән аермыйлар. Уртак тарихи язмыш, рухи һәм материал мәдәният телебездә бик күп гасырлар дәвамында барлыкка килгән уртак билгеләр ярдәмендә татар халкының тарихи, тел, рухи һәм мәдәни уртаклыгын барлыкка китергән. Хәзерге көндә татарлар айрым этник һәм тел билгеләрен саклаган хәлдә бер халык, бер милләт булып яшәүләрен дәвам итәләр. Төрле географик киңлекләрдә кавемдәш яки башка гаилә халыклары белән борынгы чорлардан ук аралашып яшәү һәр диалектка, һәр сөйләшкә генә хас булган үзенчәлекләр тууга да сәбәп булган. Татар халкы бу шартларда да туган теленең иминлеген саклап, башка телләрнең кардәш телеме, башка гаилә телеме яки хаким теленең көчле тәэсиренә бирелмичә, безгә бүгенге көндә яшәүче җаныкларына үзенең көчен, гайрәтен, акыл зирәтлеген югалтмый таратмыйча саклап кала алган. Һәм инде алга таба бу әйберне саклау безнең бурычыбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.